Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Бүгінгі тапшырының төп темалары хакында. Бүгін шәһәрнең танылган травматологы Андрей Железновны атып үтерделәр. Гаепләнүче кулга алынды. Балыкчылар гомерләрен куркыныч астына куя. Боз калынлыгы юкка, коткаручылар рейдка чыкты. 2 тоннага якын макулатура җыелды. Чаллыда кагаз тапшыру буенча акция старт алды. Анда һәркем катнаша ала. Benim kolumda halk oyun kralı. Bu darı. Kırım Tatarlarının halk folklor ansambli turunda olarak Hüsiye Valülyana bilişti. Бүгін шәһәрнең билгеле травматологы Андрей Железновны атып үтерделәр. Фаҗига табибның эш урынында 4-нче шифахана ишеге төбендә була. Гаепләнүчене кайнар эздән кулга алдылар. Ул таяктан утлы корал ясаган. Тукай районыннан 85 яшьлек пенсионерны бу адымга нәрсә тәргән? Фаҗига турында хәбәрчебез сюжетында. Җирдә яткан Андрей Железновны иң беренче шифахана хезмәткәрләре күреп ала, фаҗига 4-нче шифахана ишек төбендә була. Бу урын әйләндереп алынган гаепләнүчене кайнар эздән кулга алдылар. Хәзер анардан һәм шаһитлардан сорау алалар. Шаһитлар бар дип тә әйтеп булмый, ишек алдында беркем дә юк иде. Бер кыз хатын гына кереп чыкты. Аңа ишекне Андрей Николаевич үзе ачты. Шул вакытта тамбурдан аттылар. Там выстрел такой был. Ату көчле иде, пушкадан аткан кебек булды. Мин Андрей Железнов белән сөйләштем. Ул ишектән керү ягына баскычтан күтәрелә башлады. Мин ул вакытта кар кире идем. 20-30 секунд үтте, ату тавышы яңгырады. Борылып карасам, травматолог йөзе белән җиргә капланып ята иде. Иртәнге 9-нчы яртыда Андрей Железнов ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә китерелә. Күкрәк читлегенең уң ягы яраланган була. Наши доктора в противошоковом зале. Безнең табиблар тиз арада ярдәм күрсәтергә ашыкты. Пациент клиник үлем хәлендә китерелде. Шуңа да карамастан аңа операция ясалды. Әмма уңышсыз 8 сәгать 55 минутта Андрей Железнов вафат булды. 52 яшьлек Андрей Железнов 4-нче шифаханәдә ачылганнан бирле 9 ел хезмәт иткән. Гомере дә шифахана ишек алдында өзелде. Табибның хатыны һәм 2 кызы калды. Танылган травматолог хыялын чынга ашырырга өлгерде. Ул үз клиникасын ачты. Хезмәткәрләре һәм пациентлары табибны бары тик яхшы яктан гына искә ала. От имени своих коллег, Хезмәттәшләр һәм ашыгыч ярдәм хастаханәсе исеменнән якыннарының һәм туганнарының авыр кайгысын уртаклашам. Ул һәр вакыт юата иде, беркемгә дә хәлең начар дип әйтмәде, барысына да өмет бирә иде. Аякка бастырырга тырышты, күп пациентлар аңа күренергә тырышты. Гаепләнүченең кем булуы ачыкланды инде. Ул Яңа Мусабай авылы кешесе Мисбах Сахабетдинов. Ул гомере буе ялгыз яшәгән, гаиләсе юк. 5 ел элек имгәнеп Андрей Железновка мөрәҗәгать иткән булган. Ул чакта бина эчендә түбәтәен салырга кушкач, пациент моны эшләргә теләми. Сүз артыннан сүз китеп конфликт туа. С 2010 года у подозреваемого... Гаепләнүче 2010 елдан бирле үч алырга уйлап йөри. Шул максатларда ул мөстәкыйль рәвештә утлы корал ясый. Аны күрмәсеннәр өчен металл таякка яшерә. Коралын пенсионер үзенең капкасына атып сыный, барысы да әзер дигән фикергә килгәч табибка ата. Мисбах Сахабетдинов үз гаебен таныды һәм әлеге гамәле өчен үкенүен белдерде. Хәзер җинаять эше кузгатылды, тикшерү дәвам итә. Гүзәл Шихапова, Рима Алексеева, Яңалыклар. Көннәр салкынаю белән балыкчылар бозга чыкты, ләкин аның калынлыгы шик тудыра. Татарстанда көн аралаш диярлек балыкчылар үлеме турында ишетелеп тора. Алар суга төшә, тик коткаручыларның кисәтүенә дә карамастан, шәһәрдәшләр саклык кагыйдәләрен үтәргә ашыкмый. Рейдта хәбәрчебез булып кайтты. Если честно, то дома сидеть не хочу. Өйдә утырасы килмәгән балыкчыларның саны Мәләкәс елгасында бүген 10-га җыелды. Яртысы яр буенда гына балык тота, калганнары эшкә үкереп киткән. Балыкчылар арасында Ришат Гатин да бар. Боз асты балыкчылыгы белән әле ул күптән түгел генә шөгыльләнә башлаган. 3 ел эчендә куркынычсызлык кагыйдәләрен дә өйрәнгән. Балык тотарга теләк бик күп. Баш белән уйласаң, башта температураны карарга кирәк, алдан бер или маңа хәтле ничә 3 көн 4 көн булган. Шуңа карап кына боз кар яткан урынга кермичә генә шуңа белән балыкка йөрергә була. Где-то около 9-10 сантиметров. Лед, конечно, имеет толщину. Боз калынлыгы 9 сантиметрдан да калынрак, тик әле ул ышанычлы түгел. Ул алучан. Шуңа күрә бозда бик сак булырга кирәк. Ялгызын гына бозга чыгарга ярамый. Балыкчылар бер-берсеннән 6 метр ераклыкта булырга тиеш. Гадәттән тыш хәлләр инспекторлары янда бау һәм коткару жилеты булырга тиеш дип искәртте. Бу балыкчылар янында иптәшләре дә, коткару жилетлары да юк. Вот вам памятка. Нет.
Правила поведения на льду. 10 сантиметров. Давайте вот сюда. Спасибо. Около каждой лунки либо фанфурик, либо бутылочка водочки. То есть рыбак приходит, расслабляется, пьет. Употребление спиртного напитка первые 15-20 минут согревает, а потом человек еще сильнее замерзает. И, соответственно, он еще поддает, и в итоге, получается, может остаться на льду замерзшим. Соңгы көннәрдә һава температурасы уйнады. Шул сәбәпле суыкларда боз ныклап катмады. Бүген балык тотарга бару тормыш өчен куркыныч. Шул ук вакытта бу шөгыль кисәгә дә суга. Әгәр кеше калынлыгы 7 сантиметрдан кимрәк булган бозда балык тота икән, аны 1 меңнән алып 70 мең сумга кадәр штраф көтә. Люсия Валюлина, Ксения Антонова, Яңалыклар. Юлларда хәлакәтләр саны кимеде, ясалма калкулыкларның файдасы бар. Моннан тыш Чаллы юлларында җәмәгать транспорты өчен полосалар саны да артачак. Булар хакында башкарма комитетта узган киңәшмәдә сүз булды. Юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары куркынычсызлык проблемалары турында идарә итүче оешма вәкилләре, эшмәкәрләр, түрәләр белән фикер алышты. Ясалма калкулыклар күп шәһәрдәшләрдә канәгатьсезлек уятты, әмма шуңа да карамастан киртәләр куелган урыннарда авариялар саны кимү күзәтелә. Юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары аларның файдасы зур булуын билгели. Если статистика ранее показывала, Башка елларда статистика буенча җәяүләрне таптату очрагы 42% тәшкил итсә, хәзер бу күрсәткеч 38%-ка кадәр төште. Ясалма калкулыклар булган урыннарда вафат булучылар юк, бер кеше генә имгәнде. Комиссия утырышында тракторда кагыйдә бозучы шәһәрдәшебез турында да искә төшерделәр. Автоинспекторлар исерек тракторчыны кабинадан төшерә. Бәхеткә ул беркемгә дә зыян китерергә өлгерми. под присмотром мастера ЖЭО, Тракторчы трак эксплуатация участогы күзәтү астында 46-нчы комплекстагы юлларны чистарта. Төш вакытында иптәшен очратып исерткеч куллана. Безгә ул хәлне шулай дип аңлатты. Чаллы юлларын кардан чистарту проблемасы актуаль булып тора. Махсус техника эшенә проспектта хуҗасыз калдырылган автомобильләр комачаулый. Шуңа күрә эвакуаторлар бу транспортны штраф стоянкага илтә. управляющие компании, руководители. Идарә итүче оешмалар, пассажирлар йөртүче предприятиелар моңа игътибар итә башлады. Юлда ташландык автомобильләр булмаска тиеш. Җирле юлларда машиналарны төнгә дә калдырырга кирәкми. Башкарма комитет җитәкчесе җәмәгать транспорты өчен махсус полосалар кирәклегенә басым ясады. Әлеге теманы комиссияның киләсе утырышында караячаклар. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. 2 тоннага якын макулатура җыелды. Чаллыда кагаз тапшыру буенча акция старт алды. Анда һәркем катнаша ала. Минем кулымда халык уен коралы. Бу дары. Кырым татарларының халык фольклор ансамбле турында тулырак Люсия Валюлина белеште. Удобные, теплые куртки Аляски отечественного производства торговой марки Nordwind. Только в салоне мужской одежды «Джентльмен» от Алсу. Сюмбике 1405. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Теплое термобелье по старым ценам. 12 декабря в ДК КамАЗ. Вода под контролем. Водосчетчики в Маргарите. 301, телефон 380404. Успей купить квартиру по новогодней скидке 8%. Сувар Холдинг, созидая во благо. Оренбургские пуховые и Павлово-Посадские платки. 12 декабря в ДК КамАЗ. В честь 30-летия санатория «Жемчужина» всем пенсионерам только с 14 по 27 декабря скидка 30%. Подробности по телефону в Челнах 92 60 50. Встречайте Новый год с магазином «Светофор». Тушка цыпленка чемзинка 69 рублей. Горошек зеленый 19 рублей. Свинина на кости 168 рублей. Сладкие подарки от 99 рублей. Зеленый свет низким ценам. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Укучы 180 килограмм кагаз җыйган. Чаллыда макулатура тапшыр агачны саклап кал дип исемләнгән акция старт алды. Анда мәктәпләр һәм балалар бакчалары актив катнаша. Никита Кайманов исемендәге кадетлар мәктәбе укучылары 2 тоннага якын макулатура җыярга өлгерде. Ярославль мәктәпкә 80 килограмм макулатура алып килгән бу рекорд. Бүген аңа һәм тагын 2 сыйныф укучыларына мактау кагазлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Хочу помочь природе. Табигатьне саклауда ярдәм итәргә телим. Агачлар күп булсын, алар үссеннәр, китап, дәфтәрләр ясасыннар.
Шолда макулатура жүйі яшыл урам акциясы қысаларында ұйыштырыла. Төп мақсат шәһәрдәшләрне шөпне айырып жиярга өйрәтү. Шәһәрдә моның өчен махсус контейнерда куелган. Ул зәп пистәсендә, дөрес, әлегә берәү генә. Мы хотели бы на весь город ее продать. Без моның бөтен шәһәр буенча булуын теләр идек. Балалар кече яшьтән үк шөпне айырып жиярга өйрәнсен иде. Хезмәт бушка түгел, яшьләр инде бүген үк экология якыннан аңлы булуларын күрсәтә. Без макулатураны җыйганда продуктларны һәм төрле кагазларны айырым салабыз. Һәм аны пакетка салып бирәбез. Алга таба кадетлар мәктәбендә экология дәресләре оештыруда күздә тотыла. Укучыларны макулатура белән генә түгел, пластик, металл һәм иске батареялар белән дә эш итәргә өйрәтмәкчеләр. Я покажу детям, как вообще. Мин балаларга шөпне ничек җыярга икәнен күрсәтәчәкмен. Әйтик, пластик шешәләрне, аларны башта кысарга кирәк, аннары ябыштырылган кагазларын куптарырга. Макулатура җыю пунктлары һәр мәктәп бакчада оештырылган. Лесенханова, Гүзәл Хәйбуллина, яңалыклар. Бүген Чаллыга бөтен Татарстаннан урта һөнәри белем бирү учрежденияләре җитәкчеләре җыелды. Кама дәүләт автомеханика техникумы базасында зур киңәшмә үтте. Соңыннан алга таба хезмәттәшлек турында килешүләр төзелде. Шулай ук Татарстанның фән һәм мәгариф министры World Skills һөнәри осталык бәйгесендә җиңүчеләрне тәбрикләде. Бүләкләнүчеләрнең берсе Фидаил Файзуллин. Ул Нурлат аграр техникумында укый, телепроектта җиңү яулаган. Лично мин фотографировать иткән безнең работа иде, фотошопта ясаган безнең кешебез бар иде, то есть и без аны социальный сеть контактага куеп, то есть всемирный, то есть голосованиега без аны куеп, без анда җиңдек, то есть беренче урын алдык. Соңгы елларда World Skills бәйгеләрендә җиңү яулаучы студентларыбыз арта. Һөнәри осталык буенча дөнья күләм конкурс 2019 елда Казанда үтәчәк. Шуңа күрә яшьләрне укыту һәм әзерләүгә аеруча зур игътибар бирелә. Иң беренче максатыбыз эшче профессияләрнең алга таба ролен күтәрү, аларны әзерләүнең сыйфатын күтәрү, белем бирүнең сыйфатын күтәрү. Буның төп максат булып тора. Чемпионатта җиңәр өчен иң беренче масса күләм безнең команданы әзерләргә кирәк. Республика мәктәп һәм гимназияларында белем бирү стандартларына Илконин Давыдов системасы да кертелә башлады. Гимназиядә шәхес үсешенә нигезләнгән белем бирү өстенлекле юнәлеш. Биредә гувернерлык идеясы кулланыла. Чаллыда инде 25 ел дәвамында әлеге системага тугры калалар. Давыдов исемендәге гимназия 1990 елда эшли башлый. Ул танылган педагог, психолог Василий Давыдов методикасына нигезләнеп белем бирә. Хәзер ул белем бирү учрежденияларында яңа стандартларга да кертелә. Гимназия республикада ширек гасырлык юбилейын уздыручы бердән-бер уку йорты. 25 лет для негосударственной школы. Дәүләтнеке булмаган шәхси мәктәп өчен 25 ел зур дата. Татарстанда шул гомер эшләгән шәхси мәктәпләр юк әле. Киләчәктә дә кызыклы проектларыбыз булачак. Без Казан һәм Германия мәктәпләре белән хезмәттәшлек итәбез. Гимназиядә балалар өчен барлык шартларда тудырылган, алар 3 чит телне үзләштерә. Германия укучылары белән тыгыз элемтәдә тора. Биредә белем алучылар төрле олимпиада, бәйгеләрдә еш җиңә. Школа развивает учеников. Мәктәп укучыларга һәр яклап үсәргә ярдәм итә. Биредә рок-клуб, театр классы бар. Мәктәп үзидарәсе эшли. Укучылар үзләре төрле чаралар уздыра. Гимназияның беренче директоры Василий Давыдовның укучысы Александр Либерман. Давыдов үзе дә Чаллыга килеп педагоглар өчен лекциялар укый, семинарлар уздыра. Бу исә биредә бөек мөгаллим методикасы куллануны тагын бер кат раслый. Гимназияның белем бирү системасында зур өлешен бәяләп, мәгариф министрлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Сердечно поздравляет вас с замечательным праздником. 25-летием юбилеем образовательного учреждения. Укытучылар шәхесне үстерүгә зур игътибар бирә, әти-әниләр моны югары бәяли. Замечательные учителя. Бик яхшы укытучылар, мәктәп кечкенә, әмма биредә дустана мөнәсәбәтләр. Мин монда икенче гаиләмне таптым. Биредә укыганга күрә тормышта зур уңышларга ирештем. Баланы да монда укырга бирдем. Я дома даже не знал, что у меня сын может делать такие вещи, выступать публично, защищать бизнес-проекты, проявлять инициативу в тех или иных мероприятиях. Гүзәл Шихапов, Алексей Иванов, яңалыклар.
Кулланучылар хукуклары буенча уздырылган олимпиадага нәтиҗәләр ясадылар. Җиңүчеләрне бүләкләү 77-нче гимназиядә үтте. Бәйгедә 2000-гә якын укучы катнашты. Балалар кулланучылар хукукын яклау турындагы законга кагылышлы 25 сорауга дөрес җавап бирергә тиеш иде. Нәтиҗәдә бәйгенең абсолют җиңүчесе дип 11-нче сыйныф укучысы Ева Шахмаева билгеләнде. Чаллы укучылары һәм укытучылары иң күп бүләк алучылар. Җиңүчеләр диплом, смартфон һәм башка кыйммәтле бүләкләргә ия булды. Аларны котларга республиканың алкоголь инспекциясе җитәкчесе Игорь Марченко да килде. Еш кына алар миннән артык та беләләр. Мин мәсәлән аларга мәктәп программасы кысаларында бирелергә тиешле информацияны бирәм. Алар бит туганнары белән аралашалар, дуслары белән аралашалар, интернетта ниндидер ситуациялар очраштыралар. Шулар буенча сораулар бирәләр. Ниндидер сорауларга урында җавап биреп була. Кайсыдыр сорауларны шундук җавабын да әйтеп булмый. Знание прав потребителя нужны во всех. Кулланучы хукукларын белү кирәк. Машина сатып аласыңмы, яисә кибеткә азык-төлек артыннан барасыңмы? Һәркем үз хукукларын белергә тиеш. Яңа ел якынлаша, теләкләр чынга аша һәм мөгъҗизага ышана торган вакыт. Бигрәк тә балалар өчен аларның хыяллары чын Кыш бабайдан бүләк алу. Нәни шәһәрдәшебез Динар Чабдаров өчен яңа ел башланды да инде. Моңа сәбәп инде матур гадәт төсендә алган теләкләр чынга аша акциясы. Тулары хәбәрчебез Лейсан Ханова сюжеты. Здравствуй. Здравствуй. Как дела у вас? Нормально. Маму слушались? Чаллы икмәгенең традицион теләкләр чынга аша акциясы старт алды. Компанияләр группасы Кыш бабайы бүген Динар Чабдаровны котларга килде. Компания ел саен балаларны котлый. Динар да үзенчәлекле сабыйларның берсе. Ул Кыш бабайны түземсезлек белән көткән. Здравствуй, Дедушка Мороз. Ты подарки нам принес. Я тебя так долго жду, никуда не выхожу. Теләкләр чынга аша акциясының үзенчәлеге шунда. Балалар Кыш бабайга үз хыялларын ирештерә. Чаллы икмәге нәкъ менә бала теләгән бүләкне сайлый. Динарның хыялы самокат, уланы Кыш бабай кулыннан алуына икеләтә куанды. Бүләгенең ныклыгын, тизлеген шул арада сынап та карады. Вот так нужно кататься. Да, вот так нужно кататься. Катайся, как я научу тебя. Динар бик актив, акыллы бала, 3 яшьтә генә булса да бөтен әйберне белеп тора. Хәтта р авазы да аның өчен катлаулы түгел. Шушы кичкенә сабыйга үзенең аз гына гомерендә күпме сынаулар үтәргә туры килгәнен бары тик якыннары гына белә. Дети верят в чудеса. Балалар мөгъҗизага ышана, алар бүләкләр көтә. Аларны Кыш бабай алып килсә, яңа ел бәйрәме тагын да мөгъҗизалырак булып истә кала. Чаллы икмәге компанияләр группасы яңа ел алдыннан хәйрия акциясын инде 3нче ел рәттән оештыра. Адреслар алдан билгеләнә, бүләкләрне җентекләп сайлыйлар. Смогли посетить. Бу вакыт эчендә 2000ләп балага куаныч бүләк иттек. Бу игътибар бүләкләр дигән сүз. Быел да үзенчәлекле сабыйларның өйләренә барып котлыйбыз. Барлыгы 500-гә якын нәни шәһәрдәшләрнең хыяллары үтәләчәк. Быел хәйрия акциясы зур чыршы бәйрәме белән төгәлләнәчәк. Ул энергетик мәдәният сараенда оештырыла. Шулай ук Чаллы икмәгенең берничә кибете каршында да тамашалар үткәреләчәк. Балаларны татлы күчтәнешләр көтә. Динарның теләге инде чынга ашты. Компания яңа ел җиткәнче үк гаиләгә бәйрәм кәефе бүләк итте. Яңа ел белән. Лейсан Ханова, Алексей Иванов, яңалыклар. Чаллыга Кырым татарларының фольклор халык ансамбле килде. 25 еллык тарихы булган Кырым төркеменең мондый тулы составта беренче килүе. Артистлар белән хәбәрчебез Илсей Валиуллина очрашты. Әминә Мустафаевага 26 яшь, ансамбльдә 6 ел. Җырчы, бигрәк тә озын көйләр ярата. Үзе әйтүенчә Татарстанга 3нче тапкыр килүе. На конкурсе Сөембикә варислары. Сөембикә варисларында мин халык артисты. Безнең монда студентлар, дуслар күп. Кырым татарлары ансамбленә 25 ел. Труппада 30-га якын кеше, 11 уен кораллары бар. Максатлары Кырым татарларының йолаларын бөтен ил халкына күрсәтү. Milletinin yüzü, onun sanatı, onun urf adetleri. Biz de ona göre çalışamız. Ve daha bir şeyler aytmağa istedim. Bizde Kırım Tatar jırları evet çok seviyorlar ama Kazan jırları da ola ve sevip onu icra etmemiz. Konsertlerde, bayramlarda bizde de sabantuylar ola. Kırım'a keliniz, güneşli Kırım'a. Sizge de biz kaynas selamlar getirdik sizlerge. Onun için bir-birimizge kol tutayık, dostlaşayık,
Катнашайык. Бер булып яшайык. Коллектив Кырым татарларының инде кулланыштан югала барган уен коралларын да саклый һәм җыя. Чубук, давыл, кавал, дары, зурна, саз уен кораллары халык көйләрен тагы да бизи. Это наш народный фольклорный инструмент даре. Бу безнең халык уен коралы дары, түгәрәк дигәнне аңлата. Кәҗә тиресеннән тарттырып эшләнгән шашкалары да бар. Тамаша карарга килгән халыкның күбесе сәнгать әһелләре, араларында чит ил кунаклары да бар. Мин үзем Алман иленнән килдем. Анда Алманиядә 20 ел хәзер яшим. Үзем мин Чаллыныкы кызы инде. Ләкин үстем Үзбекстанда. Анда Кырым татарлар белән без дуслаштык инде. Бу ел бездән Алман илендә бөтен Европа сабантуе булды инде. Һәм безнең дуслар Кырым татарлар безгә дә кунакка килделәр. Берничә ел элек Салих Сайдашев исемендәге концертлар залында бу шул тирәдән килгән концертны караган идем. Бу концертны бик истә калды. Матур җырлыйлар, шундый яңгырап чыга торган тавышлары, матур итеп бийләр. Һәм әле хәзер дә 5 ел узса да инде күптән түгел генә караган кебек истә. Кырым татарлары алар Төркиягә генә тартылганна, монда мин күрәм барабаннар, башка уен кораллары. Шуңа күрә аермасы бар. Шуңа күрә кызыкта. Мин үзем инде яртылаш Кырым татары. Әтиебез инде Кырымга кайтыр өчен күпме җылады. Кайтанмады мәрхүм инде. Бик укыган кеше. Минем инде кан тартып китерде монда. Шуларның җырларын ишетәсем килде. Аларның матур итеп бийләр, алар молдаваннарга шагы, между прочим. Кырым татарлары фольклор ансамблен Чаллы тамашачысы алкышларга күмде. Иртәгә алар Казан тамашачысын сөендерәчәк. 20 декабрьдә ансамбль үзенең 25 еллык юбилеен Симферопольдә уздырачак. Илсия Валиуллина, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Күн менә шундый яңалыклар алып килде. Алар белән сезне Роза Хабибуллина таныштырды. Ялларыгыз файдалы үтсен.